Эфирда uyumaq тапшыру. Қарағыз әлі бір қызық әйбер турында ойладым. Біздің жер шары түгәрек. Әгер де мен самокатқа басып кетіп барсам, мен бір тоқтаусыз әйленіп йөрәчәкмен микән? Қызық әйме? Әйдәгез тикшереп карыйбыз. Киттек. Минем теориям дөрес булып чыкмады. Ләкин кайгырмыйбыз. Уймак тапшыруын башлыйбыз. Катнашучылар бирегә килегез. Сезнең командагызның исеме ничек? Ялкын. Сезнеке? Ихлас. Ялкын, ихлас. Кайсысы җиңер икән? Без моны тиздән белербез. Уймак тапшыруы башлыйбыз. Киттек. Бүген уймак тапшыруында сез ихлас һәм ялкын командасының ничек итеп көч сынашканын күрә алачаксыз. Тегәл кеше нинди булырга тиеш? Тегәл кеше ул үзенең хыялларына ирешергә тиеш, ә менә кызларның ул тегәллек сыйфаты әз генә калышып тора. Шуңа күрә алар үзләренең хыялларына озак ирешәләр. Ничәне булды? Ничә тапкыр кертте әле тупны? 10. 10 тапкыр кертте. Яхшы. Ә сезнең команда ничә тапкыр кертте? 13 тапкыр. Егетләр сезгә әлеге самокатларда менә шушы мәйданчыкны әйләнеп чыгарга туры киләчәк. Ә без уеннан уймак чыгармыйча матур итеп уйнаячакбыз. Безнең әбиләребез бер атуда 2 куянның койрыгын бергә тот дигән. Ә хәзерге әлеге уенда безнең уенчыларыбыз бер атуда 10 кегелне аударырга тиеш булачак. Германиядә боулинг кешенең характерын ачырга сәләтле диләр. Имеш, барлык кегеләрне дә аударсаңыз, син көчле рухлы, максатчан кеше. Кызык, уенчыларыбыз характерлары туры килер микән? Әлеге уен сезгә командадан бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Мин. Син буласың. Ничек уйныйсың килә? Чөнки мин күп тапкыр уйнаганым бар. Аха, ә сезнең командадан кем уйнаячак? Муса? Ә ничек Муса син уйнаячаксың? Тәҗрибәм бар. Тәҗрибәң бар. Хәзер синең тәҗрибәңне карачакбыз. Беренче булып безнең Ихлас командасын Муса уйнайды, тупларны ал. Әфәрин, бик яхшы тәҗрибәңне күрсәттең. Адилә, әйдә, хәзер синең чиратың. Җанатасызмы Адилә өчен? Әлбәттә. Ничек итеп җанатасыз? Хәзер күрсәтербез җанатқанны. Хәзер күрсәтәсез, яхшы. Әйдә, Адилә. Әйдә, Адилә. Әйдә, Адилә. Әфәрин. Адилә, әйдә тагын бер тапкыр. Үзеңә ошаган шарны ал. Менә ичмасам төгәллек. Нәкъ шул берсенә тигездең бит. Әлеге исәп безнең Ихлас командасы 8 балл, ә Ялкын командасының 8 балл. Әйдә, Муса күрсәт әле безнең исәпне бутап җибәр әле. Муса, әйдә. Әйдә, тагын бер тапкыр төгәллеген күрсәт әле. Менә нәкъ шул бер калган кегелне аудар әле. Муса, бер дә кайгырма. Адилә, әйдә әле. Тизрәк куып тотыйк әле көндәш команданы. Җанатабыз Адилә өчен. Менә сиңа бә.
шаккаткыч, Адилә әйдәле төгәллекнең төгәллеге. Bir дә кайгырмыйбыз. Әлеге турда безнең исәп, беләсезме ничәгә ничә? 17-гә 17. Әйдәле Муса, күрсәт безгә яңадан мастер-класс. Иң яхшысын сайлап ал. Муса, Муса. Кайгырасызмы? Ие. Кайгырма, кайгырма. Бик ныгытып сөйінмәгіз әлі. Адилә әйдә күрсәт әле безгә хәзер. Иң көтеп алган момент. Менә хәзер Адилә ничек ыргыта, шулай булачак. Адилә әйдә. Бер дә куанмагыз әле, Адиләнең тагын бер мөмкинчелеге бар. Әйдәгез җан атып алыйк әле безнең Адиләгә. Adile, eyde, Adile, eyde, Adile, eyde, Adile. Шулай итеп нәтиҗә ясыйбыз. Бер кәгылгә күбрәк итеп аттырып, безнең Ихлас командасы җиңде. Ә без киләсе турга китердек. Бүген уймак тапшыруында сез Ихлас һәм Ялкын командасының ничек итеп көч сынашканын күрә алачаксыз. Төгәл кеше нинди булырга тиеш? Төгәл кеше ул үзенең хыялларына ирешергә тиеш, ә менә кызларның ул төгәллек сыйфаты әз генә калышып тора. Шуңа күрә алар үзләренең хыялларына озак ирешәләр. Ничәне булды? Ничә тапкыр кертте әле тупны? 10 тапкыр кертте. Яхшы. Ә сезнең команда ничә тапкыр кертте? 13 тапкыр. Егетләр сезгә әлеге самокатларда менә шушы мәйданчыкны әйләнеп чыгарга туры киләчәк. Ә без уеннан уймак чыгармыйча матур итеп уйнаячакбыз. Дусларым, менә әйтегез әле, төгәллек сүзен сез ничек аңлыйсыз? Төгәл кеше нинди булырга тиеш? Төгәл кеше ул үзенең хыялларына ирешергә тиеш, ә менә кызларның ул төгәллек сыйфаты әз генә калышып тора. Шуңа күрә алар үзләренең хыялларына озак ирешәләр. Ә менә көндәш команда ничек җавап бирер икән? Минемчә иң максат төгәл кешеләр, алар максатчан кешеләр һәм үз максатларына төгәл ирешәләр. Бик кызык җавапларны кабул иттек. Ә хәзер төгәллек таләп итүче баскетбол уенын уйнаячакбыз. Командадан бер кешене сайлап алыгыз әле. Кем катнаша? Мин үземнең кешеләрне сынап карыйсым килә шуңа. Яхшы, каршы килмибез. Безнең менә шушы баскетбол кәрҗинәре янына басыгыз һәм уйный башлыйбыз. Сезнең 1 минут вакытыгыз булачак. Ә без урыннарны тиз генә алмашабыз. Тик. Яхшы. Сез безнең көндәш команданың балларын санаячаксыз, ә сез көндәшнекен. Данис Рафаэль тупларны алдык. Вакыт башлана. Киттек. Ничә булды?
Данис, Рафаэль сені узып киті. Исәп әліге 9-ға 6. Данис, әйді бірішме. Siz bu olmadınız mı? Yok mu? Nişanı bul, nişan tapır kırttı elə topunu. 10 tapır kırttı, yaxşı. Sizin komanda nişan tapır kırttı? 13 tapır. 13 tapır kırttı, oyun devam eti. Aydagiz yigitlar, aydagiz. Danis polishma. Aydagiz yigitlar, tezroq. Vaqtimiz bitdi. To'plarni o'rningizga qo'ying'iz ham o'zingizning komandalaringiz yanına kiri qaytыңыз qo'rqib turmag'iz. Bizning ixlos komandasi necha ball jidi ekan? 21. Bizning Yolqin 13. Demak, aliga turda ixlos komandasi 1-0 bilan jengib bora. Biz kelasi turga ketdik. Aliga qadar bizning ixlos komandasi jengib keldi. Lekin umumiy o'yinning natijasini aliga turdan so'ngra bilashak biz. Yigitlar, sizga aliga samokatlarda mana shu maydonchiqni aylanib chiqarga to'g'ri kelishak. Qaysi komanda birinchi kela, shu jengishi deb sanalashaq. Onlarning da bizning topshiriqda bek qatnashashlari kelar. Lekin yoshlar ozgina yetib bitmay. Agarda endi ularga 11-14 yosh bo'lsa, biz ularni beklab topshiriqqa chaqirar edik. Agar sen shunday yosh ekan, bizning topshiriqqa kelib o'z kuchlaringni sinab qora olashasan. Bizga xat yo'lla. Siz hazırmı? Hazır. 3, 2, 1 ketdik. Aydagiz. Biz ularga jon atib turamiz. Shulay mı? Aydagiz. Çitke шығып turamiz. So'g'roq çitke шығып turamiz. Samokatlarni oling'iz, kelasi o'yinchi. Jon atamiz. Hazırlan. Haydi. Hazırlanib turig'iz yigitlar, samokatlarni olirga. Yaqinroq bor. Deydi. Tezroq. Saydı. Tamam. Biz o'yinning natijasini da bildik. Shulay turib bizning ixlos komandasi jengdi. Bugungi topshiriqimiz kimning tezroq ham tugalroq ekanligini ko'rsatdi. Shulay turib bizning ixlos komandasi jenguvchi bo'lib topildi. Biz ularni chin ko'ngildan ixlosdan qutlaymiz. Shulay bizning oxiriga yaqinlashdik topshirig'imizda. Shulay deb sog' bo'ling'iz. Kelasi uchrashuvga qadar. Sen ko'ngilli o'yinlar yaratasың. Shun jonatar, do'stlaring bilan ko'ngil ochasың kelsa, o'ymoq topshirig'ida qatnash.